Барча мактау данлаулар җир һәм күкләрне, кешеләрне һәм җиннәрне юктан бар кылучы Аллаһ Тәгаләгә тиешле. Ул Аллаһ Тәгалә кешенең теленә сөйләшү нигъмәтен бирде һәм Аллаһны бер дип танучыларның һәм иман әһелләренең йөрәкләрен ислам һәм ныклы инану белән нурландырды. Дөнья ул диңгез. Бик күпләр анда батып үлде. Исән каласың килсә, тәкъвалык, канәгатьлек көймәсенә утыр. Дөнья белән ахират бер туган кызлар кебек. Икесенә дә бер юлы өйләнеп булмый. Бу сүзләрдән шундый нәтиҗә чыгарып була. Ахиратка өйләнү, дөнья белән туганлык җепләрен саклап яшәү иң дөресе. Дөнья ул ат кебек. Артыннан куып барсаң, ул кача гына. Менә куып тоттым дигәндә генә, арткы аягыннан тоттым дигәндә генә, ул башыңа тибәргә мөмкин. Ләкин булай акыллы кеше эшләми. Бу мәгънәсезлек, юләрлек була. Акыллы эш йөрткән, белеп эшләсәң, өйрәтелгән ат хуҗасына үзе килә. Һәм хуҗасы аны йөгәнләп, атланып кайтып китә. Ат белән идарә итәр өчен аның авызына авызлык кидерәләр. Һәм йөгәнгә өйрәтер өчен чаптыра башлыйлар. Тәрбиялиләр, шулай итеп әзерлиләр. Авызлык йөгәннең бер өлеше, ләкин әйтергә кирәк төп өлеше. Атны өйрәткәннән соң җайдак йөгәнне кайсы якка тартса, ат шул якка борыла башлый. Хәтта ат дуамал булса да, тыңлыйсы килмәсә дә, җайдак ныграк тартса, буйсынырга, ягъни борылырга мәҗбүр була. Хакаматун авызлык, атның авызы эчендә йөри торган тимер кисәге, йөгәннең бер өлеше. Бу сүз хакама фигыленнән ясала. Ул төзәтү, идара итү, хаким булу, хөкем итү мәгънәләрен белдерә. Хикмәтун сүзенең хикмәт, фәлсәфә, хикмәтле аңлату, мәкаль кебек мәгънәләре бар. Әгәр алда әйтелгән сүзләргә таянсак, хикмәт ул атның авызында йөри торган тимер кисәге кебек, җайдакның ат белән идара итү чарасы. Кешегә килгәндә, кирәкле вакытта урынлы итеп мәгънәле сүзне әйтә белү осталыгы. Теләсә нәрсә сөйләү түгел. Хикмәт ул әйберләрне үз урыннарына урнаштыру дип аңлатыла. Атлар матур, көчле, гайрәтле һәм бик файдалы хайваннар. Алар турында Әл-Гадият сүрәсе 1-2 аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә: А'узу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Вал-'адияти дабха, фал-мурияти қадха. Аллаһның юлында көрәшүчеләрнең атлары белән, тыннары бетәрдәй булып тиз чабып баручы атлар белән ант итәм. Тиз чапканда үзләренең тояклары белән җирдән ычкын чыгаручы атлар белән ант итәм. Алар атлар хайван булсалар да, маймыл яки дуңгыз дәрәҗәсенә бер кайчан да төшмиләр. Агачка да менмиләр, сазлыкка да кирип ятмыйлар. Сәламәт ат йоклаганда да басып йоклый. Һәр вакыт уяу һәм җир өстендә йөргәндә дә нык басып ышанычлы атлый. Өйрәтелгән ат хуҗасын тыңлый. Җайдакны төшереп калдырмый, хыянат итми, чөнки ул тугры хайван. Бу хайванның акылы юк дисәк тә, хәрәкәтләренә карата бер генә дә акылсыз дип әйтеп тә булмый. Хайван булса да. Без кешеләр хайван түгел бит. Безнең акылыбыз да бары юк исә. Тик нишләптер телебез тик тормый. Авызлык кирәк. Файдалы, мәгънәле сүзләр сөйләшә белү сәләте, хикмәт кирәк. Адәм баласы акылын җигеп, теленә хуҗа булса, ислам динен тәмен татыячак, үсәчәк, фәрештәләрдән дә югары дәрәҗәләргә ирешә алачак. Коръәннең күп кенә исемнәре арасыннан хикмәт дигән исеме дә бар. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсе 268-269 аятларда әйтә: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. Садақа беру тиеш булганда шайтан күңелгә коткы салыр.
малыңны кешегә бирсәң, үзең ярлы булырсың дип. Ул фахиш, харам булган эшләргә өнди. Аллаһ сезгә гафу итүне һәм малыгызны яки дәрәҗәгезне арттыруны вәгъдә итә. Тәүбә итеп төзәлсәгез. Коръан белән гамәл кылучыларга Аллаһ киңлек иясе һәм белеп эш кылучы. Киңлек иясе булган Аллаһ хикмәтне үзе теләгән бәндәсенә бирер. Аллаһыдан берәүгә хикмәт бирелсә, ул кешегә бик күп яхшылыклар бирелер. Хикмәт дигән сүзгә ислам дин бөтен хөкемнәре керә. Коръан Кәрим белән һәрбер кеше вагазланмас, мәгәр саф акыллы кешеләр генә вагазланырлар. Аллаһны танырга, аңа буйсынырга чакыру һәрбер пәйгамбәрнең төп вазифасы иде. Алар үткән бик авыр юл иде. Бу юлдан барганда алар төрле авырлыкларга, каршылыкларга, зәрлекләүләргә, гаепләүләргә, мыскыл итеп көлүләргә дучар булдылар. Ләкин хикмәт һәм матур вагазлау белән хаклыкка чакыруны туктатмадылар. Юсуф сүрәсе 108-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул һазиһи сабили ад'у ила Аллаһи ала басиратин ана ва ман иттабa'ani ва субханаллаһи ва ма ана минал мушрикин." Эй Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, мақсатың мактаулы һәм бурычың изге икәнлегенә аларның игътибарларын юнәлдер һәм әйт: "Менә минем юлым. Мин кешеләрне Аллаһның юлына дәгъват кылам һәм кылган гамәлләремә ышанам. Миңа ияргән һәм исламга иман китергәннәр барысы да шулай ук Аллаһның юлына дәгъват итәләр. Мин Аллаһ Тәгаләне мактыйм, аңа лаек булмаган нәрсәләрне инкар итәм һәм аңа тиңдәшләр алмыйм." Шулай ук Нәхл сүрәсе 125-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Уд'у ила сабили раббика бил хикмати вал мау'изатил хасанати ваджадилхум биллати хия ахсану инна раббака хува а'ламу биман далла ан сабилихи ва хува а'ламу бил мухтадин." Эй Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, халыкны Раббыңның диненә, исламга хикмәт белән һәм күркәм вагазлар белән өндә. Халыкны канәгать итә торган хутбалар, файдалы гыйбрәтләр, шөбһәне җибәрә торган дәлилләр белән дәгъват кыл. Халыкның хакны инкар итүчеләре белән күркәм бәхәсләш, ягъни йомшаклык һәм шәфкать белән дәлилләренә каршы дәлил куй. Дөрестлектә Раббың үзенең диненнән адашучыны һәм динендә булучыны белә. Халыкны Раббыңның диненә, исламга хикмәт белән һәм күргән вагызлар белән үндә дигән сүзләр безгә дә кагыла. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешергә теләгән кеше башка кешеләр турында яхшы уйлый. Шуңа күрә аның динилеге дә югары дәрәҗәдә ныклы була. Аның холкы матур була. Аның сөйләгән сүзләре хикмәт һәм гүзәллеккә бай була. Пәйгамбәрбез сахабалар янында утырганда Әбу Бәкр радиллаһу анһу килеп керде һәм әйтте: "Я Расулуллаһ, син нинди күркәм, синнән нур бөркелә, син кешеләргә изгелек, матурлык таратасың" диде. "Хак әйтәсең" диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бираздан кара көеп бер кеше керде һәм кычкырды: "Я Мухаммад, син нинди юнсыз кеше, син начарлык таратасың, кешеләр арасын бозасың" диде. "Хак сөйлисең" диде Расулуллаһ. Сахабалар аптырашып: "Ничек инде? Син икесенә дә бер төрле җавап бирдең" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям елмаеп: "Алар бит икесе дә миңа түгел, үзләренә бәя бирде. Кешенең эше нинди, сүзе шундый. Әбу Бәкр радиллаһу анһу саф күңелле изге кеше, ул башкаларда да шуны күрә. Ә теге кеше ул гомере буе кешеләрне дошманлаштырып, сугыштырып, шуннан тәм табып яшәүче, башкаларда да үзенә булган сыйфатларны күрә" диде. Бөтен Рәсәй 9 гыйнварга кадәр ял иткәндә, нишләп гаиләләребезне, балаларыбызны, оныкларыбызны мәчет мәдрәсәләргә алып килмәскә, экскурсия ясап, чаллы мәчетләренә сәяхәт итеп, танышып, булган вакытыбызны хәерлек нәрсәләргә сарыф итеп. 30-31 декабрьләрдә ястү намазы укырга да кеше калмый шәһәрдә. Бөтенесе каядыр югалып бетә. Кеше суга батканда дуга кылып утырмыйлар. Тизрәк суда кешене чыгарга төрле чараларын кулланып карыйлар. Кеше дөрләп яна торган урманга кереп барганда аны бит туктатырга тырышып карыйлар. Шушы кышкы ял көн вакытларында туганнарыбыз, якыннарыбыз мантыйкка туры килми торган гамәлләр кылганда,
без буңа риза булып тора алмыйбыз. Аларның күбесе ут ахәләре кыла торган гамәлләр кылып, Аллаһның газабына ирешергә мөмкиннәр. Алар аркасында җәза безгә дә эләгергә мөмкин. Менә аларның төзәлүенә безнең күркәм әхлагыбыз, ныклы динебез, хикмәт белән кирәкле сүзләрне матур вагаз итеп җиткерүбез сәбәп булыр иде. Әгәр Аллаһ үзенең бер кулына хикмәт бирсә, ул кул күп нәрсәне аңлый белә башлый. Аңа күп яхшылык бирелгән була. Лукман Хакимгә дә хикмәт бирелгәч, ул үзенең улына әйтте: "Эй улым, яхшылык белән начарлык ничек кенә аз булмасыннар, хәтта горчица орлы кадәр күләмдә булса да, ул кыя ташында, күкләрдә яисә җирдә яшеренгән булса да, Аллаһ аны ачык күрсәтеп, моның өчен тиешлесен бирер." Дөреслектә Аллаһ Тәгалә хикмәтле һәм бөтен нәрсәне белүче. Аннан бер нәрсәдә хәтта бик нечкә эшләрдә яшеренеп калмас. Ул бөтен нәрсәләрнең хакыйкатен белә. Эй улым, намаз укы, яхшылыкка өндә, явызлыктан тый һәм авырлыкларга сабыр ит. Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәренә иярергә һәм аларга сакларга кирәк, һәм аларны сакларга кирәк. Эй улым, кешеләр арасында тәкәббүрләнеп йөзеңне чытма, һәм җирдә тәкәббүрләнеп йөрмә. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә мактанчык тәкәббүрләрне яратмый. Йөришеңне чамала, артык тиз атлап та, артык акрын да йөрмә һәм кычкырып сөйләшмә. Әбу Хурайрадан риваят ителгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Минем кардәшләрем белән очрашасым килә." Шунда сахабалар сорадылар: "Без синең кардәшләрең түгелмени?" Пәйгамбәрбез әйтте: "Сез минем сахабаларым, ә минем кардәшләрем ул мине күрмичә дә миңа иман китерүчеләр. Син аларны ничек танырсың?" дип сорадылар янәдән сахабалар. Ул әйтте: "Кеше кара төстәге атлар арасыннан ак маңгайлы, аякларында ак бөҗрә эзләре булган атын табар идеме?" Сахабалар әйе дип җавап бирделәр. Без Аллаһның сөйкле кулы Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямны күрмәсәк тә, аны нык яратабыз. Аның кебек булырга, хикмәт белән ислам диненә чакырырга, ул сызып калдырган юлдан гына барырга тырышабыз. Эй Аллаһ, безгә хикмәт бир, һәм хикмәт яхшы сүз белән күркәм рәвештә хак динеңә чакырырга хәерле гомер бир. Якыннарыбызның, туганнарыбызның, гаиләләребезнең, мәхәлләбезнең һәм дәүләтебезнең туры юлдан баруына һәммәбезне дә сәбәп кыл. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил газим ва нафa'ана ва iyyakum bil ayati ваз зикрил хаким иннаху ас-сами'уд ду'a.